Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Сезнең белән Фәйрүзә Мустафина. Сезнең белән бүген сөйләшәсем килә 1 майда үтәчәк сайлаулар турында. Рус телендә мин язган идем инде видео тасма 1 майда сайлаулар булачагы турында. Бәлки кайберләрегез карагандыр. Мин сезгә хәзер кыскача гына аңлатып китәм. Ничек ул үтәчәк? Кайсы шәһәрләрдә сораулар бик күп бирәләр. Избирательный сайлау участоклары булмаса, безгә нишләргә инде дип. Хәзер әкрен генә сезгә җавап бирәмен бу сорауларга. Әзрәк тарихка әйләнеп кайтыйк әле. Нинди илдә яшибез икәнбез? Әзрәк кайбер сорауларга җавап бирик. Нәрсәгә сайлый башлаячакбыз? Совет социалистик дәүләтендә сайлаулар башлана. Кайберәүләр бәлки әле аңлап та бетермидер. Бу язма кулыгызга эләксә, сезгә әзрәк мәгълүмат өйрәнергә туры киләчәк инде. 91-93 елларда бездә шундый вакыйга булды. ГКЧП. Может, кайберләрегез хәтерлидер. ГКЧП янәмәсе анда властьны бандитлар тартып алмакчы булган дип безне алдап, телевидениены яулап алып, безгә ялган мәгълүмат биреп, 91-93 елларда безнең совет властьтын, югары советтагы бөтен депутатларны куып чыгарып, властьны яулап алып, менә хәзер 28 ел идара итәләр. Безнең ил белән, безнең совет социалистик дәүләте белән читтән торып, Америка, Англия идара итеп ята. Без бу турда бер нәрсә белмичә, интернеттан гына информацияны белеп, әзрәк өйрәнә башлап, аңладык нинди хәлдә калганыбызны. Сайлаулар 1 май 2019 ел, 28 ел йоклаганнан соң уянып, без халык үзебезнең тавышыбызны бирергә тиеш. Бу безнең бурычыбыз, дуслар. Без моны эшләргә тиеш. Киләчәккә без илне оккупантлардан азат итеп, үзебезнең бай, тыныч, матур, зур илебезне балаларыбызга тапшырырга тиеш. Шуңа күрә һәрберебез бурычлы. Сайлаулар 1 май көнне башлана. Ул ачык сайлаулар дип атала. Чөнки без оккупациядә хәзерге көндә әле оккупационный идарә итүчеләр каршылыклар ясарга мөмкин. Шуңа күрә без үзебез бу оештыру белән шөгыльләнергә тиеш. Безгә участоклар беркемдә тәкъдим итмәячәк. Бу оккупационный режимга эшләүче кешеләр, алар безгә каршы торачаклар. Безнең указ бар, кем безгә комачаулаячак безнең сайлауларда, аларга тоже җинаять чаралары каралган. Без кануннар буенча совет социалистик гражданнары безнең башыбызны бутап, Советлар Союзы таралды, ул кире кайтырга мөмкин түгел, хыялланмагыз дигән мәгълүматлар интернет челтәрендә дә, газеталарда да күренә. Безнең башларга шундый тыгалар, мәҗбүри рәвештә дә кабат-кабат безне хыялланучыларга саныйлар. Без аяк акыллы кешеләр, нәрсә диләр әле русча, в здравом уме аңлыйбыз хәзерге ситуацияны, нинди хәлдә калганны. Аңлаучы кешеләр әле бик күп түгел. Безнең Татарстанда 3,8 млн кеше яши. Яртысы дип әйтсәм күбрәк булыр, наверное, халык уже белә нинди хәлдә калганны. Нәрсә безнең творится шәһәрләрдә, ничек иттереп кесәләргә керәләр безнең дә идара итүчеләр. Җәя эчендә әйтәм инде, идара итүчеләр, оккупационный режимга эшләүче кешеләр безнең кесәләргә ничек кергәнен үзегез беләсез инде. Пенсияның яртысын ЖКХ-га итеп бирергә кирәк. Зарплатаның яртысын ЖКХ-га, оккупационный режимга и
бәяләр артканнан арта, шулай итеп менә безнең кесәгә дә керергә җитешәләр әле. Беркемгә дә сер түгел, безнең илнең байлыкларын саткан акча монда безнең илнең казнасында калмый, ул чыгып китә чит илгә. Ул турыда да бик күп мәгълүмат. Безнең максат бүген ул турыда түгел. Безнең максат менә чтобы менә шушы хәлдән чыгыр өчен нәрсә эшләргә кирәк. Безнең максат менә шул. Беренче чиратта сайлау. Сез һәрберегез Совет социалистик гражданы үзегезнең тавышыгызны бирергә тиеш. Сезнең тавыш бик мөһим. Һәрбер кешенең тавышы бик мөһим. Шундый шәһәрләрдә, районнарда, если сайлау участоклары юк икән, бер дә кайгырмагыз. Бу язманың астында телефон номерлары булачак, сез шалтыратып белешә аласыз. Ничек сезгә сайларга бу турыда мәгълүматны биребез. Бүген мин кыскача гына хәбәр бирәм. Сезгә телефоннан яхшылап аңлатырбыз. Ничек сезгә сайлаулар буенча действовать. Безнең әзерләнгән теркәүләр бар. Шуларны тутырырга була. Кайларда ничек сайларга список сезгә биреләчәк электронный почталар аркылы. Сезнең белән алдан сөйләшеп куябыз башта. Сезгә аңлатабыз, ничек, кайчан, ничә кеше булырга тиеш. Безнең әле өстәмә роликларда языла, инструкциялар булачак. Борчылмагыз бу турыда. Менә шулай итеп без 2-3 ай эчендә бөтен халыкны күтәрергә тиеш. Сезнең халыкның волеизъявление, татарча әйткәндә инде үз сүзегезне әйтергә тиеш. 91 елның 17 мартында без инде бер тапкыр әйткән идек, Совет социалистик дәүләтне саклап калу турында 78% тавыш белән без инде референдумда үзебезнең сүзне әйткән идек. Менә сотлык җаннар безгә каршы барып, безне алдап, ясалма конституция безгә күрсәтеп, телевизорлардан бу турыда сөйләп, безнең башны бутап, безне оккупация режимында яшәргә мәҗбүр иттеләр. Менә шуңа күрә килеп җитте вакыт үзебезнең сүзне әйтергә, һәрберебез тавыш бирәбез. Сезнең тавыш бик мөһим. Беренче чиратта шәһәрдә, районда сезнең актив кешеләр табылса, аларның списогына сез сайлауга катнашучы булып языласыз. Аннан соң инде шул катнашучылар бергәләп сез депутат сайлыйсыз. Народный совет районда булса, район советы депутаты булып, анда теләүчеләрне, кирәк дип санаган кешеләрне, тиң булган кешеләрне үз сүзләрен әйтергә, үзегезнең кандидатларны Татарстанның югары советына этәрәсез. Һәм РСФСРга тоже безнең Татарстанда 25 депутат булырга тиеш. ТССР югары советына, 25 РСФСР югары советына, 25 СССР югары советына. Менә шул депутатларны без үзебезнең өлкәләрдән, регионнардан, районнардан бергәләшеп сайларга тиеш булабыз инде. Чын халык представительләре, халыктан, халыкның ихтияҗларын, халыкка эшләүче кешеләр булалар инде булар. Сезнең интересларыгызны, сезнең интересларны яклаучы кешеләр булалар. Шуңа күрә сезгә бик игътибар белән аларның чыгышларын тыңларга кирәк була. Бергәләшеп, ил белән идарә итәргә әзерләнәбез, өйрәнәбез. Безгә бу оккупационный режим безне өйрәтеп утырмый. Халык, без үзебез оякка басып, сайлаулар белән үзебезнең сүзебезне әйтеп, дәүләт белән идарә итүне үз кулыбызга алырга тиешбез. Менә кыскача бүген шундый хәбәр сезгә. Бу видеоның астында телефоннар булачак, тагын кабатлап әйтәм. Сорауларыгыз булмый калмас, шалтыратыгыз. Без сорауларга җавап бирергә әзер. Хәзер әйтеп китәм.
Кайсы районнарда безнең уже сайлау участоклары бар. Ул Яшел Үзән районы, Алабуга районы, Зәй районы, Әгерҗе районы, Әлмәт районы, Казан шәһәре, Түбән Кама шәһәре и Яр-Чаллы шәһәрендә тоже кешеләр бар, оештырырлык кешеләр бар. Сайлау участогын оештырырга кешеләребез бар. Хәзер инде сездән көтәбез, якташлар, безгә связьгә чыгарсыз дип, и бергәләшеп, сезнең ярдәм белән бу агитация эшләрен башлап җибәрик. 1 май 2019 елның тарихка керәчәк. 28 ел спячкадан чыккач, без беренче тапкыр сайлау көнен игълан иттек. Менә шундый хәлләр, дуслар. Чын барлыкны ничек бар шулай кабул итәбез инде. Без бирелергә җыенмыйбыз. Чөнки безнең балаларыбыз безгә карап тора. Без аларга ярдәм итәргә тиеш. Аларның киләчәген ясарга тиеш. Сезнең белән булды Фәйрүзә Мустафина. Шалтыратыгыз, каналга язылыгыз, колокольчикка басыгыз. Яңа хәбәрләр алыр өчен. Исән сау булып торыгыз. Барыгызга да пока-пока.